ачыла күргәзмә Казанда еш була торган күргәзмәләрдән түгел, сирәк була дөрес булган. Чөнки алып килгән байлыклар археологлар ул Алтын Урдадагы бер провинцияның, ягъни төбәкнең мәдәниятен күрсәтә. Азак шул провинцияның баш каласы булган провинцияның. Ул Азак шәһәре тарихи яктан 13 гасырда барлыкка килеп, Кырымнан Сарай шәһәрдә бара торган юлның уртасында тора. Бик әһәмиятле урын. Һәм ул Менгут Тимур хан заманында үсеп китеп, 14-нче гасырның беренче яртысында бик чәчәк аткан бер шәһәр. Сәүдә үзәге. Сәүдә үзәге һәм провинциаль власть үзәге. Чөнки Азак шәһәрендә Азак вилаятының бәге шунда яшәгән. Бу турыда гарәп сәяхәтчесе Ибн Батута тарафыннан калдырылган кызык язмалар да бар. Чөнки Ибн Батута Кырым аркылы килгән һәм ул иске Кырым Сулхат шәһәрендә булганнан соң аннан чыгып киткән сәяхәткә сарайга таба шунда килгәндә кергән Азак шәһәренә. Ул вакытта инде Азак шәһәре мөселман үзәкләренең берсе булган. Анда аның шәйхләр белән очрашу турында мәгълүматлар бар. Инде Азакның үзенә килсәк, менә шушы күргәзмәдә күрсәтелгән байлыклар нигезендә күз алларга була. Бу чын-чынлап зур шәһәр һәм шәһәр цивилизациясе булган урын булган. Чөнки монда күрсәтелгән байлыклар алар барысы да фақат тик югары үскән эшкәртләр нигезендә эшләмә торган әйберләр булды. Шүлмәкләр, бик күп төрлеләр бар. Күренеп тора, бу шүлмәкләр ясалсын өчен булырга тиеш аерым мастерскойлар. Бу мастерскойлар бик теге яхшы штара булырга тиешләр, буларга ясап булмыйларның. Чөнки барысында монда теге капланган химик реакциялар нигезендә тышкы яклары бик матурлар. Әле монда байлыклар, мәсәлән, Болгар тирәсендә монда юклары юк. Чөнки монда җыелган әйберләр бик күбесе Кара диңгез буенда анда бераз цивилизация башкачарак була, электәнрәк килгән. Монда чөнки Венесларның Генуяларда ялдылар бар. Кара диңгез буе шәһәре инде бу. Шуңа күрә теге Сарай шәһәрендә һәм Идел буйларында Булгардан да электән калган Болгар яңгысы бар. Монда башкачарак. Ул яктан караган вакытта монда аермалык та күреп тора һәм теге Урта диңгез, Кара диңгез буйларындагы элекеге шәһәр цивилизациясының монда яңгысы бар. Бу шул яктан безнең өчен кызыклы. Дамир абый, галим буларак нәрсәләр күрәсез бу экспонатлардан? Алтын Урдада мәдәниятның бай булганлыгы күренә.